Автобус тапшыруы бүген Татар утарында кунакта. Биредә балчыкта менә шундый кул эшләнмәләре ясыйлар. Күрәсез, монда песиләр дә бар, этләр дә бар, кәҗәләр дә бар. Инде күрәсез, 2015 елны исәпкә алып, монда инде сарыклар һәм кәҗәләр дә ясый башлаганнар. Без кунагыбыз белән нәрсә эшләрбез, хәзер күрерсез. Шулай итеп, бүген бездә кунакта талантлы җырчы, Татар җыры фестивале лауреаты Илдар Әхмәтов. Сәлам, Илдар. Сәлам, Айсылу. Менә киртеп куйдык без сиңа алъяпкыч каршыңда. Шушындый җайланма һәм балчык. Дип хыялына күрмә тагын. Хәзер без синең белән балчыктан берәр нәрсә эшләп карыйбыз. Бәлки шүлмәк килеп чыгар ул. Бәлки белмим. Берәр коймак. Бәлки коймак эш пешмак. Әйдәгез, эшләп карыйк, ярдәм итәчәк безгә Эльвира ханым. Әйдәгез, башлап карыйк әле, нәрсә килеп чыгар икән. Тот әле. Хәзер белдем. Куябыз. Опа, менә. Сезне камыр бу. Все, камыр басырга. Уклау юк. Уклаусыз гына. Бар безнең монда чүмеч белән су әйе. Су. Бар дип суларга. Әйдә. Бу балчык, каян чыккан балчыксың бу? Бийик тау. Нижний Новгород. Махсус шундый балчык. Ничек? Анда минем не бар иде, yüzük, ана шул ала. Кирәк, нормально? Ошында булса, шүлмәк ясаганнарын күргәнең бар идеме? Минем гомергә күргәнем дә юк, маташканым да юк, моның шәй бер-берен. Хыялланам мин менә шуның шитеге. Ничек дип әйтәм инде? Менә кагаздан элек ясыйдырык бит әле ниләр. Кружкалар, стаканнар ясыйдырык мәктәптә. Кул эшләре синең шунда эшләнмәләр. Агач эшләре, менә чокып ясалган агач эшләре, гомумән менә шундый балчык эшләре. Сез дөрес чакырган, дөрес урынга. Мин хыялда бар идем. Юк, менә башта карап торырга кирәк, аннары гына эшләргә. Күрдеңме? Менә формасы ничек керә? Вот сейчас нужно будет в середину нашлать бармакну. И туда будем давить. Вот примерно вот столько должен палец сюда войти. Так вот вниз опускаем, только вниз. Давай. Что-то... Басыра, да? Бас, әйдә, Илдар Әхмәтов. Син басмасаң, мин басам. Булды ди. Булмаган. Хәзер кул белән тотасың. Бу колында, монда. И вот этой плоскостью в сторону крути, и будет расширяться вот так. Менә булай инде. А бу колында. Булай тигезләргә штаб да? Ровно было. Үсмәй бит. Еще кысыр. Син аны кысыбрак җибәр, кысып. Вниз не надо давить, тишекле була. Безнең шүлмәк тишек булачак. Тишек шүлмәк торна киятендә. Анда тишек булмаган, конечно. Тишек булмаган, анда башкача бит. Хикмәте башкада анда. Авыл дигәннән, Илдар, син гомумән җир кешесе. Дип беләм мин. Гомумән син хәтта менә, гомумән ничек син сәхнәгә килеп эләктең? Шундый теге син авыл баласы, син җир кешесе һәм сәнгать. Сәнгать демәсәң инде шул сәнгать кәләгү. Шул авыл кешесеннән тора икән ул битен сәнгать дип уйлыйм инде мин үземчә. Теге тырышып эшләп йөргән кеше ничектер арагач җырлар җырлаган ичинде элегелектән үк. Шуңа күрә теге сәнгать та шуннан бәйләнеп киткәндер инде менә шул теге авылда ничектер авыр эшләр эшләгән вакытта шул җырлар килеп төшеп инде. Гомумән әйткәндә ни өчен сәнгатькә кереп киттең дисәң, җиңел кәсеп сайлау дип атарым мин аны иң беренче. Башта син теге җиңел дип уйлаган. Авылда эшләп туйгач, мәктәптә укый алмагач, шуннан соң килеп чыккан әйбердер дип аңлыйм инде үземә. Син дөрес уйлыйсыңмы инде менә нәтиҗәдә җиңелме соң менә җырлау? Әллә ул
барыбер дә тырышлык сорый торган. Менә хезмәт. Бер кайбер чагында була, менә чыгып керәсең, менә шуның белән мин гел чагыштырам, бер 10 суты җир казаган кебек була. Или бер көн буе теге басуда йөргән кебек була. Бер сәхнәгә чыгып, җырлап керү дигән. Барыбер дә теге авыр эш икән. Мин аны җиңел дип уйлаган идем, авыр кәсеп икән. Кемнәр шулай уйлый димәк? Менә сезгә Илдардан туры җавап. Кыскача әйткәндә инде бу. Син шуны онытма, иде зрәк бераз. Так, нишләргә соң монда? Батып китмәсен син бу җилмәкләр. И немножко вот так двигать. Наверное. Үстереп җибәрсен. Бу бит синең хәят бигрәк кечкенә генә чүлмәк монда ярты чашка чәйдә син. Вот так. Усмеш бу. Тизүсней. Керместерге кирәк син беләсең инде. Гомумән менә син кул белән нәрсә эшләгәнең бар? Эшләгән бармы нәрсәләр булса? Кул белән 3нче ел ни теге гомумән әйткәндә агач эшләре эшләгән бар инде. Булай балчык эшен тотканганым юк. Мәктәптәме? Хезмәт дәресен әллә инде? Хезмәт дәресе түгел. Үзен Хезмәт дәресендә мине гел сүгәләр, мин теге төгәллек буенча эшләмидем. Анда теге штангетюрко, линейкалар белән эшләргә кирәк. Ә мин шома белән генә эшлим. Хәзер дә менә шулай шома белән генә эшлим. Ләкин теге эшли менә теге шома белән генә эшлисәң, мин крутить карыйм. Эшли теге шома белән генә эшлисәң, хәзер инде әзрәк теге үзеңдә тотынгач ни кирәк икән, үлчәү кирәк икән дип теге уйлап куясың инде кисәк кенә түгел. Чөнки бер кат кис. Дөрес әйбер икән ул. Чөнки чыкмый ниләр. Моның хәтле узын кала, тегенең хәтле кыска кала да яңадан материаллар була кирәк. Материал инде ансы акча. Булай нидә авылда шул үйне ниттегендә тышладык. Үзем теге металлы сайдинг дигән әйберләр бар бит инде хәзер. Шуның әйберләр белән өйләрне тышладык. Һәм инде теге пластмасс эшләрендә эшләдем, теге тәрәзә яннарын теге матурлап куялар бит әле. Теге пластиклар белән куялар ичендә шул пластмасс әйберләр белән. Шулар белән дә маташам. Кулыннан килә кыскасы. Миңа кызыклы үземә. Шул өйрәнәсем килә минем. Сәнгать кешеләр андый эштән ерак торалар. Кул эшеннән шулай бит алар теге җырлый белә, ләкин аларга балта тоттырсаң, алар утында чаба алмый дигәндәй. Осталар, балта осталар. Димәк, син инде безнең һәр яктан килгән. Инде менә тавыш бетсә, җыр бетсә, шуның эше нигә китәм. Шуның эшкә китәм. Если что чакырыгыз. Аш калмый безнең Илдар. Җырлап эшли, шүлмәк ясый. Нишибез моның булага? Бу безнең ничә шүлмәк була икән, монда без нәрсә? Крутить можно, да? Крутить керек түгел. Нишләргә? Форма ясайбыз. Форма ясыйбыз. Буштыкны алабыз да. Да, округлый чтобы снизу. Так и снимаем лишний длину. Бу битне сетрек икән. Мин моны башкарып чыгарам икән соң бу. Төгәлеш бит бу. Ничек асысың инде, иңе кайтасы барбы? Шырак кулдан. Менә монда да. Сильно надо? Держать крепко. Держать крепко. Я думал, давить крепко. Не хатыныңа бүләк ясыйсың инде Илдар. Тырыша эшлә. Шулма как раз гөл утыртырга шулма языгы бар. Гөл үстерәсезме иде? Үстерәбез, туган көненә дә күп гөлләр бүләк иттеләр. Шуны куярга белгән юк әле, өйдә утыралар, шуңа менә шулма. Ясап кайтаны миңа ди. Гөл дә үстерәбез, балалар да үстерәбез. Бар, бөтенне үстерәбез. Иҗатны да үстерәбез. Безгә үстергә генә хушыз үстерәбез. Бик кызыклы икән бу. Әзрәк теге берникадәр балачакка кайту кебек тәйме бер караганда шул вакытта без хәзер синең белән берничә гасыр артка бәлки теге үзебезне 16нчы гасыр дип хис итә алабыз, чөнки нәкъ менә шул вакытларда бу әйберләр ясалган име? Ясагана шулай иттереп. Илгир ханым синең кайбер хаталарыңны төзәткән арада, әйдәме син белән бераз юлтып алыр. Ордырды бугай. Әйдә. Урта гасыр елларына дип әйтик, шушы заманага, шушы атмосферага әйдә тулайым кирик. Әйдә. Киенеп карыйк. Бармы монда киемнәр? Язлар белән мин кайтырмын дидең, язлар көтә. Хәзер күңелем язны эзләп, урамнарга чыктым, кышкы бураннарга күмелдем. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам.
Yazlar kilerge uylamay Dulay buran Ak buranlarga uğralık Yazlarını kütüp duram Yazlar kilerge uylamay Dulay buran Biz seni bilen яңа елга әзер, костюмнар бар. Ничек сиңа? Айсулу менә нигә менә хәзерге заман безнең яшьләребез дә үзебездә нигә менә шулай киенеп йөрмибез микән дип мин шулай уйлап куйдым. Без сиңа бик килешә. Бу җылы беренчедән. Җылы да, уңайлы да. Бу баш киеме нәкъ сиңа тегелгән. Син моны салма инде, дустым. Син моны киеп җырла инде сәхнәгә берәр җыр яздырып. Җырлар идем теге больницага илтеп япмасалар. Япсына да бик матур, бик килешә сиңа. Рәхмәт. Сиңа да бик килешә. Син безнең инде Казан ханлыгыннан буласың. Бу киемнәрдән әмин Болгар ханлыгыннан. Менә шулай. Яңа ел дигәннән яңа елга ничек әзерләнәсең? Яңа елга гомумән әйткәндә әзерләнгәнем юк. Балаларга, бүләкләргә ни теге акча җыештыра башладык инде. Гомумән әйткәндә яңа елга мин теге планнар курмыйм бер кайчанда. Кайсы чакыра шунсына барам да утырам. Кунакка барасың, өйдә түгел. Кунакка барам, гадәттә кунакка барам. Өйгә дә чакырам мин. Гадәттә кунакка йөрим. Кыш бабай киләме соң? Ике бала булгач. Кыш бабай килә, ансы инде безнең үзебезнең айыр елдан ел үткәрелә торган теге дуслар белән җыелышабыз да балаларны күрештереп, кыш бабай чакырабыз. Кыш бабай килә безгә шунда. 31-дә түгел, иртәрәк. Мин үзем дә шуннан бит әле кыш бабайга. Мин сине кыш бабай булып киенеп йөрисең дип торам тагы. Юк, мин үзем кыш бабайга ышанам әле. Нәрсә сорыйсың соң быел кыш бабайдан? Мин кыш бабайдан быел загородный дом сорыйм. Аны бүләк итәргә тиеш. Былтыр нәрсә сораган идең? Былтыр сораган идем, теге нәрсәле антирадар сораган идем. Бүләк иттеме соң? Бүләк итте, алып килдем я кыш бабай. Бик зур рәхмәт сиңа кыш бабай безне ишетсәң. Ярайса мин дә хат язып карарым инде аңа. Яз, ышанырга кирәк, балачага тикмәгә ышанмый ул. Илдар, беләсезме, тарихи бу костюмнардан түгел, бу бинаның үзеннән үк килә, чөнки бу бик тарихи бина. Татар тарихи бинада урнашкан. 20-нче гасыр башында бийек шагыйребез Гапла Тукай нәкъ шушы бинага килгән. Монда шәрык клубы урнашкан булган икән бит. Һәм инде бөтен татар интеллигенциясе шушында җыелып, яшь шагыйрьләр, язучылар бер-берсе белән аралашкан, иҗат җимешләре белән уртаклашкан. Менә шундый тарихи урында бүген без синең белән. Мин шуңа күрә теге татар горурлыгын теге тоя башладым, шундый теге костюмнар да киеп куйгач, шундый бинада да йөргәч. Yaratудан янып йөрмәдем. Яраткансың бәлки сизмәдем. Güzel şəşkələrini üz almadım. Taqıyalar siğa dizmədim. Günlər nigə şulay uzun ikən, Taң atqanın kilə күрәсін. Unutulub üsmür şaqtağıday, Şın күңелдән киләсе ясın. Эфирда шоу-біз тапшыру һәм без кабат биредә шүлмәк ясавыбызны дәвам итәбез. 20 декабрьдә пирамидада татар җырының юбилее була. 15 еллык юбилее. Шул уңайдан бик күп җырлары үзара көрәште, бик күп шушы җырларга тавышлар килде безнең тамашачыларыбыздан. Синең хәтта 2 җырың бер юл көрәште. Яңарак җырың һәм баштарак чыккан җырың. Нәтиҗәдә баштарак чыккан исеме ничегрәк? Хисләргә бирелә идем мин дигән. Хисләргә бирелә идем мин җыры. Җиңеп чыгып, инде сине без 20 декабрьдә пирамида сәхнәсендә күрә алачакбыз димәк. Алла бирсә, Алла бирсә. Менә бу җырым синең хәзер 8-9, бәлки 10 ел яңгырый торгандыр. Әйдә менә хатирәләргә бирелеп алыйк әле. Бу җырның берникадәр тарихы.
Тарихы аның көп тапкырлар сөйләгән бар инде. Бу хисләргә бирелә идем мин җыры белән мин иң беренче алтын барысын алган идем. Шуннан соң инде менә тагын аңа шушы җырга шушы җыр үзе күрсәтте. Быел да 8 ел элек алынган җыр быел да үзенең көчлелеген күрсәтте, үзенең мәгънәсен күрсәтте дип әйтәсе килә. Без бик шатбыз инде. Рәхмәт. Алла бирсә сине күрергә, өметләнәбез шуннан да. Һәм инде эшебезне бераз төгәлләп карыйбыз. Төгәлләргә Чүлмәк инде соңгы штрих. Почти әзер. Илгир апа әйт менә монда ниләрен, бауларын әзерләп куйды. Менә шулай итеп кисәк кенә әйме? Менә шулай да. Точно. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ай-ай-ай. Тишелмиме? Тирләр актамаңайнан. Әйтәм бит. Бuna айтып куябыз, да? И мотор итеп төшерәбез аннан. Ай, әйттем бит. Яна ай шәп булды. Юк, нормально. Җәмәгать бәя бирегез инде безнең Илдарга. Менә нинди шүлмәкләр язып белә икән ул. 5 минут һәм шүлмәк әзер. 5 минут һәм шүлмәк әзер. Син гомумән заказлар аласың ха, шүлмәк ясап. Ай, балчык та. Илдар Рахматов шүлмәкләр ясый, телефоны 895. 22. Булды. Это только еще начало, у нас первый этап. Следующий этап после этого. Следующий этап — это сушка. 2-3 дня будет сохнуть. После этого высохнет и будет уже вот такой. Уже можно не бояться в руки брать. Будет уже твердый, как бы. Твердый, да. В этом состоянии уже мы ставим в печь. При температуре 850 градусов он будет обжигаться почти сутки. И после обжига у нас получится уже вот такое изделие. Такое твердое. И в него уже можно посадить цветы. На этом можно не остановиться, сделать еще красивее ваш горшок и покрыть его глазурями. Вот. Получится очень красивое изделие цветное. Хорошо. И после того, как мы глазурями покрыли, мы еще раз обжигаем, и после этого вот оно становится вот таким. И в итоге сколько дней вот? В итоге это может занимать около 2 недель. Менә Илдар, сиңа әле монда 2 атна килеп эшләргә кирәк. Шүлмәк ул 5 минутта гына эшләнә торган эш түгел шул. К сожалению, сегодня вы не сможете сделать подарок своей жене, потому что вы не сможете унести, он у вас сломается. И мы дарим вам. Ой, рахмат. Илдар әйтерсең, үзем ясадым Рахмат. диярсең. Инде. Тырыша. Шандыргайны ничектә. Рахмат бик зур Илгир апа. Шулай итеп, без сезнең игътибарыгызга вәгъдә ителгән премьераны, клипны тәкъдим итәбез, рәхим итеп карагыз. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Сау булыгыз. Шүлмәкләр ясагыз. Izlab yo'lga chiqdim. Min basmagan so'qma qolmadi. Ko'p yerlarga olib bordi yo'llar. Bari senga olib bormadi. Bargan sayin izina yara. Ko'p yollar indi uradi. Barib jetmas yo'llar bo'lmaydilar. Senga barib jetib bo'lmadi. Bargan sayin izina yara. Ko'p yollar indi uradi. Barib jetmas yo'llar bo'lmaydilar. Senga barib jetib bo'lmadi. Ketar yo'llar tez ochilgan edi. Kiri qaytar yo'lni topmadi. Senga toba qarshi kelgan chaqda sen qo'l siltab ortqa atladi. Bargan sayin izina yara. Ko'p yollar endi uradi. Barib jetmas yo'llar bo'lmaydilar. Senga barib jetib bo'lmadi. Bargan sayin izina yara. Ko'p yollar endi uradi. Barib jetmas yo'llar bo'lmaydilar. Senga
Сиңа барган юлда гел каршылы, кызыл утлар яна һәр вакыт. Язмыш аты синең тукталышны, узып китә булмый туктатып. Барган сайын ызына яра, күпме юллар инде урадың. Барып җитмәс юллар булмый диләр, сиңа барып җитеп булмады. Барган сайын ызына яра, күпме юллар инде урадың. Барып җитмәс юллар булмый диләр, сиңа барып җитеп булмады. Барып җитмәс юллар булмый диләр, сиңа барып җитеп булмады. Ресторанный комплекс «Татарская усадьба» приглашает отведать татарскую национальную кухню с современной подачей и блюда из дровяной печи. Марджани 8.